Тукай мәктәбе укучыларының барлык чараларда актив булуы сөендерә. Олар кечкенәдән шагыйрьнең иҗатын яратып үсәләр. Тукай ул һәр баланың күңелендә. Сөекле Тукаебыз дип исемләнгән атналык барышында мәктәптә әйтерсең Тукай рухы яшәгәндер төсле. Тукай фестивале атна буена дәвам итәчәк. Бу атна дәвамында инде төрле күңелле чаралар Тукай иҗатына багышланган. Шигырь кичәләре, рәсем конкурслары һәм башка бик күп матур чаралар үтәчәк. Укучы кыз һәм малайлар бу көннәрдә мәктәпкә калфак түбәтәйләрдән йөри. Планлаштырылган чаралар кысаларында моңлы саз шыңнары, Тукай иҗатына сәяхәт исемле театральләштерелгән күренешләр һәм башка бик күп мастер-класслар үткәрелә. Кеше яшьтән үк балалар Тукайның шигырьләрен сәнгатьле итеп сөйләп, аның әкиятләрен тыңлап үсәләр. Тормыш юлына аяк басканда да алар Тукай шигырьләрен искә төшерәләр һәм инде оныкларына, үзләренең балаларына тапшыралар. Мин Габдулла Тукайның шигырьләрен, әсәрләрен яратам. Алар Габдулла Тукайның тормышыннан алынган. Габдулла Тукай бик бөек шагыйрь, миңа нык ошый ул. Язучының иң зур мирасы аның шигырь поэмалары. Галимнәр аның мирасын бүген дә өйрәнәләр. Тиңсез хәзинәгә тиң әсәрләрен укыган сайын укыйсы килә. Чөнки һәрбер шигырендә әйтерсең гаҗәеп сер яшеренгән. Мөслим урта мәктәбендә дәресләр атна дәвамында Тукай иҗат иткән шигырьләр белән башлана. Шагыйрьнең туган көне уңаеннан эшләнгән китап күргәзмәсендәге әсәрләр белән укучылар тәнәфестә дә яратып таныша. Шунда ук укучыларның рәсем һәм кул эшләнмәләре, күргәзмәләре дә эшли. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.